Xayrli kech, hurmatli tomoshachilar. Gong TV Sport ham muzika kanalında sizni yulduzli olashchiq topshiruv salamli ham sizning bilan men Artyom Piskunov. Hurmatli tomoshachilar, odatdagicha biz mana yulduzli olashchiqqa har vaqtda jirchilarni chaqiraydik. Lekin bu chin ma'nosida jirchilarni sahnaga chiqargan kishilar ul kimlar? Ul olib boruvchilar, konferensiyalar. Ham bugun biz o'zimizga qo'noqqa olib boruvchi konferensiya kishini chaqirgan bo'ldik. Bizda qo'noqda Laysan Gilmuddinova, isamisiz Laysan, nishi hallaringiz? Xayrli kech Artyom, hallarimiz Allohga shukr, yaxshi. Xayrli kech, hurmatli tomoshachilar, salam. Xayrli kech. Bizning oyu bilan deysanlash, oyu bilan sanlash kerak. Salam, senga salam. Ijod qozonida qaynagan kishilar mana har doim bola chaqdan o'g'inda ijodda bo'lalar. Sen necha kirib ketding olib boruvchi yo'llarına, olib boruvchi ijodina? Shundan da bola chaqdan kelatirgandir. Lekin men bola chaqdan olib boruvchi bo'lam deb xiyollanib yurmadim. Men bola chaqda jirchi bo'lu xiyol edim. Endi ul shunda balki nindidir mana туганнарны, әтинеләрне җыеп, диванга утыртып, чыгыш ясыйдым. Нәрсә эшләгәннәрне хәтерләмим. Хәтерлим, яңа елны чыршы, менә шул чыршы тирәсендә уйнап, шунда җырлап, чыршы тирәсендә аларны әйләндереп, менә шундай хәтирә калган. Һәм дә инде үсәтүче концертларда, авыл клубларында инде җырлап йөрдем. Алып баручы буларак инде ул соңарак килде. Син димәк инде бала чактан ук тамада булгансың инде. Шул булгандыр инде. Әтиләрнең, бүтән туганнарның күңелләрен ачып йөргәнсең, шигырь сөйләп, җырлап. Гаиләдә берәр җыр төрле кеше бармы? Каян килде бу сәләт? Менә шундый осталык бит инде ул чын мәгънәсендә. Шулай инде, осталык тренд ул чыннан да, ләкин мин гаиләдә андый алып баручы оста терлек туганнар арасында беркем дә юк. Каян килгән? Белмим, бу беләсезме, бәлки әйтәләр бит русчалап әйткәндә талант надо развивать диләр шулай бит. Мин әлбәттә минем бабай җырлый, әнкәй бабай җырлаган, әнкәй җырлый. Менә шушы җырлау микән соң инде шундый менә алып бару осталыгына күчкән мин дә белмим. Анасын инде татар халкында шундый әйтем дә бар бит. Үрдәкнең бер җирен ашаган кешеләр диләр шуннан. Шундый кешеләрнең берсе булабыздыр инде без. Без синең белән коллегалар, чөнки мин үзем дә алып барам. Без беләбез, син концертларда алып барасың, туйларда алып барасың. Менә беренче зур мәҗлисеңне хәтерлисеңме? Ничек үтте бу? Кайчан булды бу? Сөйләп кит әле безгә. Бу зур мәҗлис минем ничектер туман ишендә, хәтердә калган. Беренче зур мәҗлис минем шундый зур абзыйның юбилей мәҗлисе булды. Мин аны хәтерлим, полковник икәнен, хәтерлим шундый зур дәрәҗәле кунаклар булганын. Полковник. Һәм дә инде минем белән эшләүче командалар шулай дәрәҗәле артистлар, музыкантлар, җырчылар иде. Мин беренче тапкыр мәҗлис алып баручы. Минем инде тез буыннарым калтырый, куллар калтырый. Һәм мин хәтердә шундыйдыр бер сценкада ясадым мин анда шунда киенеп чыгып, бүгенге көн булса мин мәңге ясамыйм. Бүгенге көн, бүгенге тәҗрибә белән име. Ләкин яхшы алып барганмындыр инде, шуннан китте инде эш хутка. Тырышканыңны күргәннәр димәк ул мәҗлистә. Алай теге кырын караучылар булмагансың. Нинди кыз инде бу нәрсә алып бар, инде бу дип зур артистлар булгач. Ул бит беләсезме, карыйсың да кунакларга, синнән зур дәрәҗәле кунакларга син әллә нишләп каласың. Менә андый булгандыр инде хәтердә түгел. Туман ишендә. Димәк, хәзер син тәҗрибәле, яхшы алып баручы. Яхшы алып баручы нинди сыйфатларга хас булырга тиеш? Ул нинди булырга тиеш? Әлбәттә, яхшы алып баручы күп сыйфатларга ия булырга тиеш дип уйлыйм. Бүгенге көннән чыгып әйтәм инде, үземнең дәрәҗәдән чыгып әйтәм. Беренчедән инде ул яхшы дикция, харизма булырга тиеш, артистичность булырга тиеш дип уйлыйм. Аннан соң инде импровизация булырга кирәк, югалып калмаска кирәк, булмаса экспромт белән дә эшләргә өйрәнергә кирәк. Аннан соң инде өйрәнергә кирәк дип ул өйрәнеп буламы икән, аны белмим. Аннан соң шулай ук зур мәгънә уйный торгандыр, оештыру сәләте булырга тиеш. Әгәр дә синдә оештыру сәләте юк икән, син ул зур публиканы тотып тора алмыйсың. Сине тыңлаучы да юк, сиңа караучы да юк. Әлбәттә инде син публика алдына чыккансың икән, синең инде киемең дә, синең үс башыңда барсы да
килешү булырга тиеш. Ярый, безнең тамашачылар да синең нинди оста алып баручы икәнеңне күрсеннәр. Презентация видеосы карыйк, хөрмәтле тамашачылар. Ләйсән, менә презентация карабыздык инде. Тамада өчен алып баручы кеше өчен шундый презентациялар ясау бик мөһимме, кирәк әйберме? Рекламадыр инде бер караганда. Артем, реклама инде бу. Әлбәттә кирәк, чөнки клиентлар белән очрашасың, бигрәк тә өйләнешергә җыенучы парлар белән. Һәм инде аларның беренче сораулары: сезнең видеогыз бармы, видеоролигыгыз бармы? Мин инде үзем бер карасам, бу роликны карап кына алып барышыга бәя биреп булмый бер ничектә. Шын мәгънәсендә шулай бит ул. Шулай, чыннан да алар аны аңламый. Аларга да карарга кирәк. Чөнки һәр бәйрәмдә халык төрлечә була, һәм алар төрлечә утыралар. Энергетика төрлечә анда, шулай бит инде ул. Менә аларга инде карарга кирәк, нәрсә булса да карарга кирәк, һәм инде шуңа мондый промо роликлар булдыру кирәк. Кирәк дип саныйм, һәм инде менә мин аны ясап чыктым ниһаять. Син аны инде операторлардан аласың, операторлардан, беләсезме, операторлардан алып, аны менә эшкәртергә кирәк бит әле. Шуңа күрә мин махсус чакырттым оператор, менә нәкъ минем промо ролик өчен, минем өчен генә төшерергә, шуңа менә шулай эшләп чыктым. Мәҗлесләрдә төрле кунаклар һәм төрле вакыйгалар була. Менә аптырап калганың юкмы, шундый Мин хәл булган юкмы? Ничек әйтим, мин инде хәтердә юк андый ситуация. Минем һәр вакыт шундый девиз дип әйтим инде. Выход есть всегда. Выход есть всегда. Һәм инде син инде анда үзең беләсең, эшли башлагач ниндидер энергетиканда, публика, кунаклар анда рәхәтләнеп инде ләззәт алып эшлисең, һәм ниндидер бер ситуация шундук каяндыр сиңа Ходай Тәгалә бирәм инде, ниндидер бер выход чыгу юлын, һәм син аны шундук инде хәл ителә. Ул минем андый ситуациядә калганым юк. Иң зурмы, иң күп кеше булган, ничә кеше булганы бар? Бу конкретно туйдамы? Туйда менә, әлегә менә шул. Әлегә 250. 250. Хайран, 250 кеше булган, хайран туйды. Күп, ләкин миңа зур публика белән эшләү рәхәт. Чөнки эшләр кеше бар име, рәхәтләнеп ләззәт алып эшлим. Менә импровизация дидек инде. Син шундый менә мәҗлесләргә ниндидер сценарий язып алып киләсеңме? Бармы ул ниндидер тәртибе? Яисә гел импровизациядә гына эшлисеңме? Юк, гел импровизациядә гына эшләп булмый, чөнки бит кунаклар, шундый кунаклар бар, кайберләре бит менә утырып кына торалар, сиңа карап, син нәрсәдер көтәләр име.
Исен алар нәрсәдер сарга тиеш, күрсәтергә тиеш. Шуңа күрә мин һәрвакыт әзерләнеп барам. Минем инде сценарий һәрбер туйга әзерләнәм мин. Сөйләшү буенча инде, килешү буенча анда нинди нәрсәләр кертәбез, һәм әзерләнеп киләм. Сценарий бар минем. Эш барышында импровизация ясау ул бик тә җиңел. Минем өчен. Шулай, әлбәттә. Бүгенге көндә мин дә беләм, син дә беләсең дигәндәй, алып барышлар бик күп. Мәҗлесләр алып баралар. Хәзер аны теге ничектер старып киттеләр дип әйтергә кирәкме, халыкны шул эшкә. Конкуренция ягыннан ничек? Күпме конкуренция? Сине борчымы бу проблема? Мин Яисә синең менә һәр атна язылган пятница, суббота эш бар. Білесіңе, нешіктір менә конкуренция бар деп, мен енді қойғырып отырғаным да жоқ. Құдай тағала меңа керегін бере. Бір ойларда бұла атна асайын ішлейсің, бір ойда бір-екі, ярап, нешік бар шулай. Әлбәтте енді конкуренция бар, сезіле енді ол. Менә шулай, енді мен конкурентларны ашуланып, шулай тіріп, ашу сақлап, олардан күнәшіп отырғаным жоқ. Ол керек нәрсе түгіл менің үшін. Шулай ук менә хәзер андый мәҗлесләр алып баручыларның рейтинглары да бар бит. Син аны беләсең. Безнең инде кайбер кешеләр шул рейтингда алда баручылар белән концертларда оештыралар диме? Бу кирәк әйберме синеңчә? Бу дөрес әйберме? Гомумән алып баручының дәрәҗәсен кем мактарга тиеш, хурларга тиеш. Әлбәттә, алып баручының дәрәҗәсен ул тамашачы бәя бирергә тиеш. Ләкин шул ук вакытта алып баручылар үзләрен тәкъдим итә белергә дә тиешләр. Һәм әгәр дә инде кемдер саный икән бу нәрсә кирәк дип, әлбәттә, мин моның белән килешәм. Әлегә мин бу мондый эшкә үземне әзер дип санамыйм. Әлбәттә, менә бар андый алып баручылар, алар инде үзләрен шушы топ 10, топ 12 дип атап чыгалар инде. Мин карап торам да нәрсә бирә икән бу аларга дип мин аны аңлап бетермим. Халык аңлыймы аны, юкмы менә ул нәрсәгә ясыйлар аны халыкның Син әзрәк аптырабрак карыйсың. Аптырабрак карыйм бу эшкә мин. Әгәр дә булай дип сорап бирәм. Әгәр дә сине үзеңне чакырсалар, менә шундый вакыйгага син үзең барыр идеңме? Мин белмим, мин ул бит инде бер реклама чарасы. Бер реклама инде, әлбәттә, барырга була. Барырга була. Барыр идем, әлбәттә, мине бер чакырдылар, хәзер әйтәм. Оныттым инде. Нәрсә дип аталар, ләкин аңа бармадым. Анда хатын кыз алып баручыларны җыйдылар инде, һәм мин ничектер күңел тартмады минем бу эшкә. Нәтиҗәсе булганмы, юкмы, кызлар инде, кызлардан сораганым да юк. Син татарча да алып барасың, русча да алып барасың, һәм дә мәҗлесләрне түгел, инде сөйләштек, концертларда, һәм дә сабан туйларда алып барасың икән әле. Менә нәрсә белән аерыла ул? Кайсы җайлырак, кайсы авыррак дигәндәй. Сәхнә концерт алып бару ул башка дәрәҗә, үзең беләсең. Сәхнә ул профессиональ дәрәҗә. Сабантуй инде ул Сабантуйны елга бер генә килә. Мин анда шулай ук инде. Миңа барсы да ошый. Сабантуй алып баруда, концерт алып баруда. Сабантуй инде башка милли бәйрәм. Һәм Сабантуйларны мин зур итеп ясарга, там прологлар белән итеп алып барып индеме. Концертларны шулай ук инде ниндидер бер миндә юмор юк. Шуңа күрә мин һәрвакыт Сабантуй концертларны инде ике ведущий алып баручы белән эшләргә яратам, сөйләшү диалог формасында, ничектер театраль сценарий шундый итеп инде. Китәбез, дәвам итәбез, һәм дә без киемгә карыйк әле. Менә битен мәҗлесләр күп, алар атна сайын булалар. Ничек каян табасың син күлмәкләр, ничек киенергә тиеш мәҗлес алып барган кеше? Анда бит инде узын күлмәктә киеп булмый, җигреп җөрергә кирәк. Менә ул ансы шулай. Кием инде матур да булырга тиеш. Матур да булырга тиеш. Презентабельный. Презентабельный, русча әйткәндә, образ должен быть закончен, дәйме? Һәм шул ук вакытта син 5 сәгать буе шушы кием белән, шушы каблуклар белән басып торырга тиеш, бит инде. Һәм инде анда гел йөгереп йөрисең бар. Шуңа күрә мин инде җайлы да булсын, матур да булсын, шундый
шуннан чыгып сойлыйм киемнәрне. Инде иң борчыган ул минем аяк киеме. Әлбәттә, башта мин инде каблукта башлыйм, аннан соң инде Ялан аяк йөри башлыйм. Ялан аякта йөргән чаклар була, төрле чаклар була. Шуңа күрә, әлбәттә, алып баручының кыяфәте зур роль уйный, встречает по одежке, провожает по уму. Шуңа күрә, мин инде әгәр дә кайбер җитешмәгән вакытлар була инде, прическа ясап җитешеп булмый шунда, йөгерәсең инде. Бераз үземне некомфортно үземне хис итәм, шуңа күрә, булай инде һәр вакыт шундай презентабельный киенергә тырышам. Кемнәр белән хезмәттәшлек итәсең? Чөнки үзең әйтеп киттең, төркемем бар дидең. Кемнәр алар? Biz Türküm дип инде иң беренче чиратта ул клиентларны чек алалар инде. Алып баручы һәм диджей. Шулай бит инде. Основной состав һәм мин эшлим инде. Монда композитор, музыкант, җырчы, бик талантлы егет, ул баянда да уйный. Альберт Галимуллин белән без инде менә 3нче ел китте аның белән бергә эшлибез, бик матур гына эшлибез. Калганнарны инде мин һәр вакыт җырчыларны, калган артистларны менә бер тапкыр эшләп китәсең, шундай матур гына эшлибез һәм аларны мин гадәттә чакырып торам инде. Клиентлар сорау буенча Эльмира Сулеймановалар белән эшләп алдык, Люция Ганиуллина белән эшлибез, оннан соң Әминә Галимова яшь җырчы, Люция Мусина белән эшлимен, фокусниклар белән дә эшләп алабыз. Төрле жанрлар белән эшлибез. Менә жанр Моннан татар эстрадасы кем кирәк, шуны чакырабыз. Барсы белән дә мин дустана, шуңа күрә бик конфликтлы кеше түгел. Иң зур йолдыз белән кемне чакырганнары бар? Зур йолдыз дип мин Хамдана Патимиргалиева белән Сабантуйда эшләдек. Шундый мин аның харизмасына, мин аңа шундый сокландым, минем өчен иң зур йолдыз. Ул шул мәгънәсендә, теге в прямом смысле иң зур йолдыз. Ул менә инде Перемнән иртәнге 4тә Солянкадан кайткан килеш Сабантуйда бөтен мәйданны күтәрде. Мин аңа сокланам. Мәҗлесләрдә үзгәрешләр дә була бит. Менә кертергә кирәк үзгәрешләр, гел бер генә программа белән эшләп булмый. Син ничек үзгәртәсең моны? Ничек алга таба барасың? Каян өйрәнәсең? Нинди яңалыклар кулланасың? Беренчедән, гел бер программа белән эшләү үземә дә туйдыра. Шулай. Кой вакыт берәр таныш кеше булса, мине күргән кеше булса, үземне шундый кыен хис итәм. Бу тагын шушы программасы белән килгән инде дигән кебек. Шуңа күрә мин инде төрле мастер-классларга йөрим. Әлбәттә, бу акча таләп итә, ләкин инде теләсә кайсына бармыйм. Именно тикшерелгәннәренә кайсы миңа ошый, төрле ведущий бар, вульгарныйлар бар. Алар минем өчен пример түгел. Шуңа күрә мин инде үземә ошаган. Син кожаный костюмнар киеп чыгып, алып барганың юк. Юк. Шуңа күрә мин инде үземә ошаган, үземнең стильгә туры килгән, шундый ведущийларның, шундый мастерларның шу мастер-классларына йөрим инде. Менә хәзер кызыктырдың бит инде. Мин менә андый мастер-классларга йөргәнем юк. Кемнәр ул шундый мастер-класслар күрсәтә торган кешеләр? Алар инде теге гомер буе мәҗлесләр алып барып, алҗап картайган пенсионерлар баручылармы? Юк. Ул биктей, яшь, ул шундый режиссер үзе алып та бара, Курган ягыннан, Екатеринбург, шул яклар, Оксана Жогина дигән спикер. Миңа бик ошый инде ул. Мин аңа хәтта аның мастер-классына Вологдага бардым. Вот авариялар ясый Вологдага хәтле барып җиттем, шушы мастер-классны карадым, һәм миңа бик ошады, һәм ел сайын барам мин аның мастер-классына, бик яхшы, бик ошый ул миңа. Тәҗрибә өчен. Менә мастер-класс бик кызыктырды. Мин дә телефон номерларын бирсең, мин дә барып кайтыйм әле мастер-классларга. Менә мондый шундый щепетильный сорау. Мин моны бирмичә булдыра алмыйм. Күпме средний менә тамашачыларга да кызыктыр бит, карап утыралар. Менә төгәл гетмәсәң дә була, кайчаганда бит инде бәясе арта да, әзәядә, кешенең хәленә керәсең, шулай бит менә шәхсән миннән сорагач, күпме була, күпме торасыз дигәч, инде мин әйтәм, күпмегә сезнең возможностьларыгыз бар, бюджет күпме дип сорыйсың инде. Сезнең күпме бюджет менә уртача. Уртача инде минимум шушы сезон
сезон вакытында инде без әлбәттә бәяне О, сез- артырабыз. се- Сезон бу инде. Сентябрь. Ну, менә Быел- быел инде июльдән башлады. Июльдән инде Июль, быел. сентябрь, ну, октябрьдә бераз инде бәя төшә башлый инде. Шуңа күрә, ну, шушы җәй айларында 20-25 тирәсе булай. Булай инде шушы 15-18 менә шушы тирә. Әйбәт бәя бу. Ну, Миңа минем калса, өчен- менә алып баручыларга бик әйбәт бәя бу. Әйбәт бәя һәм инде менә шулай ук синең кебек. Мин сорыйм, нинди бюджет сезнең димәм, чөнки син бәя әйтү белән клиентны куркытырга Әйе, шулай, мөмкин шулай. бит. Һәм инде күпме кунак, 30-25 кешелек табыннан син инде әлбәттә 25 мең сорый алмыйсың бер алар сине алмыйлар да ул бәягә. Шуңа күрә менә шулай дип уйлыйм инде мин һәм шулай сөйләшеп матур гына һәм бит менә шушы кичкенә генә бер мәҗлестән сиңа тагын заказ килешә. Шулай. Ансы да бар аны. Шулай. Реклама биреп тормыйсың, шушы реклама өчен эшләү дигән нәрсә дә бар. Кеше үзе бик зур реклама бит инде. Әйе, Кешенең әйе. колагы, сөйлиләр, менә бик алып бар, әйбәт алып баручы булды, шуны чакырырга кирәк. Визитлар кулланасызмы? Или инде бу үткән заманмы? Юк, визиткалар үткән заман түгел. Визиткалар бик яхшы эшли. Әйме? Әйе, һәм мин визиткалар элек-электән үк визиткалар белән башладым. Һәм хәзергә дә визиткалар берсезсез эшли. Ярый, концертлар турында сөйләштек. Әйдәре карыйк әле синең концерт алып барганыңда инде чын мәгънәсендә конференция Илназ Фазлыевның концертын алып барган безнең Ләйсән әйдәгез күз салыйк. Галиш, карагыз әле, урам буйлап, нинди матур, сылу, сексуальный кызлар килә. Сез бит кызларны яратасыз име? Кызларны яратканга иләнми калгансыз да инде. Нәрсә? Син минем арткан җиргә басасың. Мин кызларга читтән карап, әллә ниләр эшләрдәй булам. Ну, якын килергә курсам. Кая, күрсәт әле, кая соңалар. Әнә урам буйлап баралар. Ох, тез болыннарын калтырый. Йөрәгем чыгып китә ахрысы. Туктагыз, тынычланыгыз, Галиш. Хәзер мин кызларны бирегә чакырам, ә сез читтән карап утырып күзәтегез ярыймы? Каршылыгы сәхнәдә вертикаль бию студиясе. Кая минем докладым, кая. Галиш, сез монда икән, ә мин сезне авыл буйлап эзләп йөрим. Нәрсә кирәк сиңа тагын? Тизрәк әйт әйдә, доклад сөйлисем бар. Карале, Галиш, сезнең күптәнге хыялыгыз бар иде. Телевидениедә чыгыш ясарга шулай бит. Анда Илназ журналистлар алып кайткан. Авыл турында сюжет төшермәкчеләр һәм сездән интервью көтәләр. Аха, бик яхшы бит әле бу. Хәзер үземнең докладны сөйлим миларга. Барысын да сөйлим. Санкцияларны кертәбез. Имеш анда авылда бар да бар. Тот капчыгыңны, авылга кайтып эшләй башларга кирәк. Всё, киттем. Тамам интектерде бу үзенең доклады белән. Мондый күңелле тамашада доклад укыйлармы инде? Гомер буе шул авыл өчен җанын фида кылган Галиш инде ул. Бөтен тапканы, бөтен булганы авыл өчен. Хәзерге заманда андый кешене эзләп карасың, бөтен районга берәү генә ул дуслар. Шуңа күрә, менә шундый булганга авыл халкы нәкъ менә Галишне сайлап та куйган инде дуслар. Инде авылда яшьләр калсын өчен, авылдагы яшьләр кайтсын өчен нәрсәләр генә уйлап чыгармый Галиш. Шуңа күрә безнең авылда яшьләр гөрләп яши, ә бигрәк тә талантлы яшьләр. Шуларның берсе Илназ Фазлыев. Ләйсән, концертларны да бик уста алып барасы икән. Әфәрин. Без синең белән конкурентлар дип әйтик бит инде, диме? Конкурентлар. Шуңа күрә мин сиңа шундый бер уен уйлап таптым. Бер-беребезне әзрәк төрттүреп алыйк әле. Уенның тәртибе шунда. Менә монда безнең бер хайван бар, мин моны ни аю түгел, ни тишкан түгел, ниндидер аккумак. Дустымдар инде син. Бу минем якын достым. Менә монда төргәкләр бар. Бу төргәкләрдә хәрефләр. Без шуннан бер шәрне алабыз да, карыйбыз, күрсәтәбез тамашачыларга. Һәм шул хәрефтән башланган сүз тезмә белән бер-беребезне хурлыйбыз. Мин хурлый белмим актыгына Юк, белән. инде шундый кызыклы сүзләр белән шундый төрттүребрәк әйтергә тиеш булабыз. Ярый, мин инде үрнәк булып беренчесен мин алырмын. Мин әле үзем дә белмим, үзем дә уйнап караганым юк. Бу беренче тапкыр. Шуңа күрә үзем дә куркам. Инде монда сүз тезмә берсе сыйфат, берсе исем була. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Киттек беренчесен алыйк әле. Нинди хәреф микән монда? Ж хәрефе җәмәгать. Ничек дип әйтим?
Күзгә карап. Көзгә карап. Жәйсіз, yok, бұлай түгіл. Жилі жәй. Менә шулай дип атыйм. Менә жилі жәй дәргә була. Мені хорлыйсың дип шулай. Әйе, менә хурлабыйм, бу менә шуны төттүрү. Хәзер синең эшләр. Миңа шундый хәреф. Жилі, син жилі жәй. Киттек. Ва хәрефе. Астагы. Әйдәлесен, былай эшлибез. Хурлагына түгел, мактап та җибәрәләр менә мине. Мактарга да. Ва хәрефенә бер нинди хорлыгы төптөрә торган нәрсә. Мен андый гадәтем юк, гомумән, әйме. Әйдә русчада ярый, русча. Русчадамы? Ласковый май. Мысыда мы бит май. Ай, Ходаем, алайса. Ласковый же. Ласковое лето. Лето. Без җәйгә кертик дигәнбез. Минем шират, биремдә алып куйдым. Хәзер уйлап торасыз. Нинди хәреф икәнендә? Ю хәрефе. Дөрес күрсәтәмме? Ю. Син юлсыз. Юк. Юнсыз юлчы. Менә юнсыз юлчы. Туктале, сен ахыры үзеңнең ягына әзерләп тапкансың. Юк, әзерләмәдем, мин дә белмим. Юнсыз юлчы иде. З хәрефе, менә хәзер әйбәтләп. Мин хурландым, әйтә синең шират. З. За. Бер сүз бар. Затлы, мактау сүзе бит. Әйдә булсын, мактаусың инде. Син мине мактарсың, мин сине хурларым. Ярый инде, хорошо, булайын да, синең дәрәҗәң мактар бит анда. Зихенсез. Менә зихенсез. Кем буласың инде? Зихенсез. Зәйтүн. Зихенсез зәйтүн. Зәйтүн. Тагын бер шәрнең алабыз да туктыйбыз. Тагын бер шәрне. Д хәрефе җәмәгать Д. Син дулаган давыл. Киттек, тагын бер. Дулаган давыл. Соңгысы. Мәхәфә. Әйе. Мыга күп инде. Әйе, мыга күп. Әйт берне. Мактанчык макмайсың. Мактанчык макмай. Бик шәп булды бу. Мактанчык макмай. Бик рәхмәт, бик кызык уйладым. Шуннан ачылып киттек азатка табан инде күңелле була башлады шуннан. Менә кешеләр күп бәйрәмнәрдә, концертларда да бик күп. Матур күлмәкләр киесең, бизәнәсең, шибәрләнәсең, име? Иратлар карап кына торалар инде. Жүргәнеңә кыскарак итәк кисәң бигрәк тә карап кына торалар. Күз тигергәннәре юкмы? Күз тигергәннәре бардыр инде уйлыйм. Чөнки банкетлардан соң бер 3 көн үзең дә беләсең. 3 көн. Исерек шикелле, кичкә айнган шикелле, менә шундый башлар гөш килә, аяклар гөш килә, менә шул йөрисең инде. Ләкин мин инде дингә шуна торган кеше буларак, шуңа күрә минем әбием бар, ул мине эшкереп тора. Әбием бар. Мин әле сорамакчы идем, әйтәм берәр хәзрәт янына шөкерләргә бармыйсың. Хәзрәт бармый. Әби янына барасың дип. Әби янына барам, минем шундый матур әбием бар. Шөкер җибәрәйме? Матурлар. Һәрвакыт менә шулай бәйрәмнәрдән соң мин инде үземне начар хис итә башлыйм икән, әби янына кайтам. Берәр нәрсәләр тагасыңдыр әле, күз тимәс өчен юкмы? Инде ул булышамы юкмы белмим инде. Бик шанып бисәң. Вакытта калмаенда кайчан тагып утырганда, кайсы җиргә тагырга белмим. Мистигандан соң әйтермен кайсы җиргә тагырга кирәк. Тапшырып кеш. Ләйсән, менә хәзер универсал кешеләр күбрәк кирәк бит. Универсал алып баручылар күбрәк модада дип әйтергә кирәк. Үзләре җырлый белә. Ярый, син җырлый беләсең, әле без аңа кайты сул сорауны бирермен мин. Үзләре сүзгә дә оста, үзләре юморда сөйли. Син ничек карыйсың бу эшкә? Менә алып баручы шундый универсал булырга тиешме, яисә һәр җырчы җырларга тиеш, юмор сөйләүче юмор сөйләргә тиеш, биюче биргә тиешме? Артем, мин бу сорауга беләсеңме ничек дип әйтер идем. Әгәр дә таланты бар икән, әгәр дә бу алып баручының җырлауы да яхшы, бию да яхшы, юмор да бар икән, яхшы чыга икән, яхшы булдыра икән ул аны, пожалуйста, мин
Мин моның өчен шат кына. Кайбер алып баручылар тавышы булмаса да җырларга тырышып, шулай итеп йөрүчеләр. Мин андыйларны бик аңлап бетермим. Мин үземне җырчы алып баручы дип әйтмәс идем. Мин просто алып баручы. Җырлыйсың бит. Юк, җырлыйм. Мин бит инде ничек дип әйтим, менә үземнең җырчы диджей Альберт Галимуллинны бераз разбавить итү өчен генә. Һәм мин күбрәк халык белән эшлим, халыкны җырлату өчен. Менә шундый рак. Әгәр дә инде алып универсаль алып баручылар бар икән, анда җырлыйлар да, бийләр дә, әгәр дә кирәкле дәрәҗәдә эшлиләр икән, мин моңа яхшы карыйм. Аңлашылды. Димәк, менә киләсе сорау җыр турында иде. Кайчан ничек җырлый башладың син дип, син инде моңа җавап бирдең ахырсы. Альберт әфәндене разбавить итәр өчен безнең ләйсән җырлый да башлаган. Юк, аның өчен түгелме? Аның өчен генә түгел, мин инде күптән шунда әзмәс җырлаштырып килдем инде күптән. Шуңа күрә инде монда инде соңгы вакытта инде бер дуэтта яздырып куйдык Альберт белән. Дуэтта яздырдыгыз. Дуэтта яздырып куйдык һәм тагын инде бер ничә дуэт әзерлибез. Бу инде бераз программаны үзгәртү өчен, инде яңалык кертеп җибәрү өчен безнең программа эшләре. Мин болай инде сәхнәгә чыгып, мин җырчы дип үземне әйтмәс идем. Аңлашылды. Ләйсән, син кияүдә күрәмиме? Син кияүдә. Ирең ничек карый бу эшкә? Мин инде белмим, Альберт бәлки ул сезгә тормыш иптәшегездер. Шуңа күрә ашыклык кертик әле. Юк, минем тормыш иптәшем түгел, күбесе шулай уйласалар да. Мин шулай дуэтта яздыргач инде күбесе шулай уйлыйдыр. Юк, күбрәк бит инде парлылар, менә шулай банкетларда эшлиләр, ирле хатынны сиздеге семейный бизнес диләр, димме? Юк, без бәлки ошаганбыздыр, ничектер инде энергетика бәлки шулай килә торгандыр. Ләкин аның үзенең гаиләсе, минем үземнең гаилә, шуңа күрә минем тормыш иптәшем бу эшемә бик тә яхшы карый. Апкаткан акчасын күргәч бигрәк кыйбат карый. Юк, улар акча кыстырамый миннән. Мин әйтә куясың син акча. Син бит шул хәтле акча эшлисең. 6 сәгать җигрим җирдә 25 мең акчаны кайта алып кайт. Юк, бик нормаль карый, чөнки әгәр дә ул миңа төрле сүзләр әйтә башлый икән, мин сразу әйтеп куйам инде. Кемгә иленгәнеңне белдең. Шулай, име? Шуңа күрә безнең арада инде ул миңа ышана, мин аңа ышанам, безнең арада бер нинди көнләшү, андый ниләр юк. Ләйсән, хәзер шундый мода китте дип әйтергә була, парлап алып бара башладылар. Дуэт. Егет белән егет, анда егет белән кыз, ике хатын кыз. Синең алып барган юкмы шулай парлашып? Банкетларны парлашып алып барган юк. Ничектер туры килми. Малай белмим, ничек алып барырга торган банкетларны. Туры килсә, әлбәттә инде эшләп чыгасың. Менә концертларга килгәндә, сабантуйларга килгәндә мин һәрвакыт дуэт белән эшлим. Миндә юмор юк, һәм мин сценарийны шундый кызыклы итеп язам да мин, һәм миндә шундый кызыклы моментлар белән эшләп чыгабыз. Концертны да шулай, аннан соң инде сабантуйны да дуэт белән мин һәм инде әлбәттә ирад ведущий аламыз. Алай кызыграк эшләргә әңгәмә формасында алып барабыз, без сөйләшеп, матур гына, күңелле генә килеп чыга. Бик әйбәт. Көндә бәйрәм, көндә туй диләр бит инде. Менә гади тормышта нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Хоббиларың? Хоббилар, китап укыйм. Китап укыйсың? Китап укыйм. Вакыт булганда күбрәк. Бу хәзерге заманда мактана торган әйбәт. Энергетика һәм психология белән кызыксынам. Менә шулар инде, һәм инде әлбәттә минем бала бар, бала белән мәшкиләбез. Бала белән мәшкиләбез. Абла яратып менә шөгыльләнгән чаңгыда шуарга, Чаңгыда шуарга бик яратам, вакыт җитми, әлбәттә чыгып керәбез. Я булмаса тау шуаргандаймы. Менә шундый инде. Әлбәттә инде җәй көне кайдыр ял итеп кайтабыз, булмаса бер кайда барып булмаса шушы безнең Ривьерада ял итәбез. Ривьерада ял итәбез. Җәй көне бит инде менә шуннан да һәр шимбә, якшәмбе, җомга банкетлар. Шәхси тормышка бу берничек тә комачага итмиме? Кайдыр менә барасы да килә бит мәгънәсендә. Инде барам гына дип торганда тагын банкет килеп чыга да, акча бит инде ярый инде бармый торыйк инде дип. Менә гадәттә шулай кала ул. Һәм мин инде ураза вакытында барып кайтырбыз дип бер кая дип хыялланып утырганда гына тагын килеп чыга. Шундый банкетлар, хәләл банкетлар иде. Һәм шуңа күрә ничектер менә ирәлеп беттек инде хәзер шушы минем эшкә һәм
эшне ялны инде бераз килибез. Кичектерергә туры килә. Кичектерергә туры килә. Я булмаса инде буш вакытны алып, ничектер менә шулай инде. Эш беренче рәттә. Ләйсән, инде әңгәмәбезне әкрен генә түгәрәк ибарабыз. Шуңа күрә соңгы сорауларның берсе иң зур хыялың тормышта. Иң зур хыял ул минем инде хыял тормышка ашкандыр дип тә уйлыйм. Һәм инде бит хыяллар көннән-көн арта бара. Шуңа күрә инде күз тимәсен өчен һәм инде хыялны кычкырып йөрүләр. Шуңа күрә сер булып калсын. Мин шундый Нидә калган инде менә. Син кеше үзе хыялый кешеме? Мин хыялый кеше. Хыялларга яратам, хыяллар күп. Һәм инде хыялларны чынга ашырга да яратам. Шуңа күрә кем яратмый. Әкрен, ләкин шушы хыялыма ирешергә тырышам. Русча әйткәндә, мысли материализуются. Мысли материализуются. Мин бу сүнне инде. Бу чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Шуңа күрә мин һәрвакыт әйтәм, җүнне сөйләшегез. Ләйсән, бик зур рәхмәт әңгәмә өчен, бик күңелле утырдык. Менә мәҗлесләр алып баручыларның күп кенә серләре дә ачылды, тамашачылар да үзләренә шундый күргәннәрдер. Чын алып баручының нинди булырга тиеш икәнлеген. Бик зур рәхмәт сиңа, бик оста икәнсең. Афәрин, бәйрәмнәрең күп булсын, банкетлар гел еш булып торсын. Тамашачы сине яратсын, концертлар да күбәйсен. Бары тик уңышлар сиңа. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә Йолдызлы алачакта Ләйсән булды. Рәхмәт сиңа. Киләсе очрашуларга хәтлек. Сау булыгыз.